نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون غلمنرны юктан бар кылып, bizләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин, Рамазан айы узып китте. Рамазан айында уразаларыбызны тоттык, әлхәмдүлиллаһ. Рамазан айларында таравихларыбызны башкардык, әлхәмдүлиллаһ. Һәм Рамазан айларында изгелекнең күп төрләрен тормышка ашыгырга омтылдык, әлхәмдүлиллаһ. Һәм белегез, мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең шушы гыйбадәтләрне башкара алуыбыз ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән үстенлеге, фазилаты. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Кул бифадлиллаһ ва бирахматиһи фабидзалика фальяфраху". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Әйт, эй Мухаммад, бу Аллаһның фазилаты һәм рәхмәте, менә шуңа сөйенсеннәр", дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айларында безнең башкарган намазларыбыз, таравихларыбыз безне тәртипкә өйрәттеләр. Тиешле вакытка җыелдык, бергәләшеп, җәмәгать белән таравих намазларын башкардык һәм Аллаһ Тәгалә каршында хушуглык, вакарлык, борынны өскә чөймичә түбәнлек, смирение дигән сыйфатларны без җәмәгать үзебездә булдырырга тырыштык. Һәм дугаларыбызда да Аллаһы Тәгаләдән сорап, ялварып, аңа дуга кылырга тырыштык. Менә шушындый изге вакытлар безне үзгәртә. Безнең хәлебезне тагын да яхшыракка күтәрә. Һәм үзебездә үзгәрешкә җитәрлек булган көч булганлыгын күрсәтә. Кемдер әйтергә мөмкин: "Нигә, хәзрәт, Рамазан айында иманымның нык булганлыгын сизәм" ди. Рамазан айында изгелек эшләргә тырышам, мәчеткә киләм, анда садака кирәк булса садака бирәм, башка төрле изгелекләрне кылам. Рамазан айы үткәч, үземдә зәгыйфлек табам. Һәм гадәти вакытларда бу хәтле тырышлыкны күрсәтә алмыйм, нигә бу әйберләр күренми, дип сорарга мөмкиннәр. Һәм андый сораулар еш килә. Әйе җәмәгать, чөнки Рамазан айында яки башка төрле изге вакытларда, яки изге урыннарда, хаҗга баргандамы, гомрәгә баргандамы, кеше үзеннән үзе үзлеге белән, кеше кушканга түгел, кемдер әмер иткәнгә түгел, үзлегеннән чыгып, күбрәк изгелекләр
эшләргә тырыша. Рамазан айы җиткәндә, әлхәмдүлилләh, кайсы бер кардәшләр мәчеттән дә чыкмыйлар. Әгәр дә хаҗга барсаң, әгәр дә гомрәгә барсаң, күп кенә кешеләр Коръәннәрен кулыннан төшерми. Һәр намазларын Мәсҗидул Харам, Харам мәчетендә барып, шунда укырга тырышалар, тавафларын кылалар. Әлхәмдүлилләh. Менә бу безне нәрсәне күрсәтә? Димәк, әгәр дә изге вакытлар яки изге урыннар булса, безнең эшебездә умтылыш барлыкка килә. Теләк барлыкка килә. Русча әйткәндә, появляется дополнительная мотивация, чтобы совершать благие дела. Ә башка вакытта бу мотивация төшә. Чөнки гади вакыт, элек бит Рамазанда әҗр савабы күп иде, бер изгелек 700-гә хәтле күтәрелә иде, ә хәзер нормаль вакыт, гади вакыт, хәзер әзрәк шаярып алсаң да була, ялкаулансаң да була, дип нәфсе кешене тынычландырырга чакыра. Һәм менә шул вакытта, урысча әйтмешли, появляется спад в деяниях человека. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә былай ди: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. И иман китергән бәндәләр, үзегез турында борчылыгыз ди. Башкалар турында уйламагыз, үзегез нәрсә эшләрмен, ничек гамәл кылырмын, иртәгә нәрсә булыр дип үзегезне хисап кылыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әгәр үзегез туры юлда булсагыз, кемнеңдер адашуы сезгә зарар китермәс. Барыгыз да Аллаһка кайтачаксыз, һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә сезнең эшләгән гамәлләрегезне сезгә хәбәр итәчәк дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Димәк, без үзебез өстебездәге булган фарызларны башкарырга тиешбез. Үзебезне тикшереп, үзебезнең гамәлләребезне хисап кылырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә каршында булган бурычларны үтәргә тиешбез. Һәм шуның белән әйтергә кирәк, кемнеңдер бузыклык юлында булуы безгә бер аклану, бер оправдание булырга тиеш түгел. Кемдер әгәр дә хәмер белән мауга икән, дөньясы шундый инде хәзер дип, син ул хәмергә барырга тиеш түгелсең. Кемдер әгәр дә бүгенге көндә риба белән эш итә икән, банковская картасы булсынмы, кредиты булсынмы, ипотекасы булсынмы, башкасы булсынмы, бу аның эше сиңа бер аклану, бер оправдание булырга тиеш түгел. И что, җир өстендә хәзер 5 миллиард кеше алар ипотекада, кредитта утыралар. Нәрсә эшлисең инде аны хәзер? Заманасы шундый дип, кайсы бер кешеләр әйтүчеләр бар. Юк ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Кемнеңдер адашкан юлда булуы сезгә зарар китәргә тиеш түгел. Кемдер әгәр дә бүген бөтен дөньяга сасытып, ирен хурлый икән, хатыны белән аерылыша икән, бу да сиңа яраткан хатының яки яраткан иреңнең тырнак астыннан кир эзләргә бер сәбәп булып торырга тиеш түгел. Һәм матур итеп яшәп яткан җирдән аерылышырга кирәк, таркалышырга кирәк. Син бар үзең яшә, мин үзем яшим дип дигән сүзгә китергә тиеш түгел. Бүгенге көндә кызганыч, талак мәсьәләсе киң таралган, бик күп аерылышалар. Ләкин кемнеңдер мондый эшкә төшүе, мондый хәлгә төшүе, ул безгә бер юнәлеш, бер оправдание булырга тиеш түгел, бер указатель булырга тиеш түгел. Һәм бүгенге көндә дә кемдер әгәр дә бүген имансызлыгы сәбәпле, әгәр дә хиҗабыннан баш тарта икән, яулыгын сала икән, бу безгә заманасы шундый инде хәзер. Нету осознанности дип әйтеп җәмәгать, менә шушындый хәлгә, хиҗабны салуга, гаурәтеңне күрсәтеп йөрүгә, китерергә тиеш түгел. Бүтән дөньясы бузыклыкка батса да, синең халәтеңә бу тәэсир итергә тиеш түгел. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне кисәтә. Башка кешенең бузык юлда булуы аның үзенә төшәчәк. Аның кайгысы үзенә була. Гөнаһасы үзенә языла. Безгә зарары булмаячак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Вала тазиру вазирату визра ухра." Бер генә җан иясе дә башка кешенең йөген өстенә алмас ди. Никто не понесет ношу другого человека. Кыямәт көнендә һәрбер кеше үз гамәлләре өчен җавап бирәчәк.
Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кайсы бер вакытларда, менә дөньяда шушындый күп күңелне төшерә торган хәбәрләр ишетелсә дә, бу безнең иманыбызны какшатырга тиеш түгел. Шулай ук кайсы бер вакытларда интернетта булсынмы, WhatsApp-ларда булсынмы, төрле рассылкаларда булсынмы, кешеләр заманасы начар булды. Нигә без шулай? Менә мондый хәл булды. Нигә без тегеләй? Һәм менә мондый хаталар, мондый әйберләр, фәлән, төгән дигән сүзләр белән рассылкалар ясыйлар. Һәм әлбәттә бу бездә эмоция барлыкка китерсеннәр өчен, без уйлансыннар өчен дип алар эшлиләр инде, әйме? Ләкин әгәр дә шул кешеләрнең үзләренә карасаң, күп кенә вакытларда алар язган сүзләре үзләренең хәрәкәтләренә, фигыльләренә, тормышларына туры килми. Һәм менә шушындый вакытта ни кызганыч, замана бузык дип әйтсә дә, үзен үзгәртергә ул кеше көч таба алмый. Һәм Аллаһ Тәгалә бу хакта безне кисәтә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману, лима тaqулuna ма ла таф'алун. Кабура мaqtan 'индаллаһи ан тaqulu ма ла таф'алун." Эй иман китергән бәндәләр, нигә сез үзегез эшләмәгәнне сөйлисез? Аллаһы Тәгаләнең зур ачуы булыр сезнең эшләмичә әйтелгән сүзләрегезгә дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебездә Аллаһы Тәгалә иң элек үзеңне үзгәртергә, иң элек сүзләрең үзеңнең гамәлләреңә туры килүгә чакыра. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә, һәм шул хадистән таралган инде бөтен дөньяга бер мақал бар. Аллаһ илчесе әйтә: "Сезнең кайсы берләрегез кардәшенең күзендә кечкенә чүп күрәләр ди. Әмма ләкин үзенең күзендә пальма агачының кәүсәсен дә күрмиләр", дип әйтә Аллаһ илчесе. Менә шуннан башланды инде. Не видит в своем глазу, в чужом глазу видит соринку, песчинку, а в своем глазу не видит даже бревна дигән әйтемнәр. Һәм димәк, мөхтәрәм җәмәгать, иң элек үзебездән башларга тиешлебез. Мин хәзер әйтмим, әл-әмру бил-маъруф ван-нәһи анил-мункар, изгелеккә чакыру һәм бозыклыктан, начарлыктан тыю кирәк дип. Кирәк. Ул динебезнең асылы, динебезнең нигезе. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ман ра'a минкум мункаран фальюгаййирху бияди." Кем арагызда берәр бозыклык күрсә, ул бозыклыкны үзгәртергә тырышсын кулы белән ди. Кулы белән булмаса, теле белән үзгәртергә тырышсын ди. Теле белән дә үзгәртә алмаса, һич югы йөрәге белән инкар кылсын ди. Һәм бу иманның иң зәгыйф халаты дип әйтте Аллаһ илчесе. Әйе җәмәгать, булар һәммәсе хаклык. Ләкин син кемнедер изгелеккә чакырганда, яки кемнеңдер хатасын күрсәткәндә, иң беренче итеп үзең шул хатадан арынырга, омтылырга тиешсең. Булдыра алганча кадәр. Ты должен сам стремиться избавиться от тех пороков, от тех ошибок настолько, насколько это возможно, когда кого-то удерживаешь от порицаемых действий. Когда кого-то призываешь к каким-то благим делам, сам должен в первую очередь стремиться. И мин хазир әйтмим, бу хазрәтнең заботасы дип. Кемдер әйтергә мөмкин, это ваша хазратская работа. Это вы всех призываете, удерживаете там и так далее. Это вас касается. Юк җәмәгать, бөтенебезне дә касается. Всех нас касается. Чөнки хазрәт мәчетендә һәммәгез гаиләләрегез бар, хатыннарыгыз бар, балаларыгыз бар, коллегаларыгыз бар, дусларыгыз бар. Менә шунда да җәмәгать, безнең өстебездә менә шушы әл-әмру бил-маъруф, яхшылыкка өндәү һәм бозыклыктан тыю безнең динебезнең вазифасы һәм без аны үтәргә тиешбез. Аны үтәр өчен үзебез яхшылыкка, изгелеккә омтылырга тиешбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шулай ук миңа да килеп әйтсәләр, яки сезнең берәрегезгә килеп әйтсәләр, әгәр берәр дә кардәш ихластан безгә үзенең нинди дә булса киңәшен, төзәтүен җиткерә икән, тәкәбберләнеп, башыңны чиеп читкә, ты кто такой дип әйтеп җәмәгать, без ул сүзләрне кире кагырга тиеш түгелбез. Шулай ук тагын бер хадистә, Сахих Муслим хадисләр җыентыгында килә, Абдуллаһ ибн Мас'уд, Аллаһы Тәгалә аннан риза булсын,
Пәйгамбәребезнең сүзләрен китерә. Пәйгамбәребез сахабаларга мөрәҗәгать итеп әйтә: "Мин үлгәннән соң ди, килер шундый вакытлар" дип әйтә. Авыр вакытлар килер. Фитнәләр, бузыклык һәм ганимәт малын бүлгәндә алар башкача бүленер дип әйтә. Һәм булыр шундый кайсы бер эшләр, ул эшләр сезгә ошамас дип әйтә. Һәм шунда кешеләр сорый башладылар: "Эй Аллаһ илчесе, безгә нәрсә эшләргә ул көнне? Андый вакытлар, андый заманалар килеп җитсә, нәрсә эшләргә?" дип сорый башладылар. Һәм галимнәребез әйтә, монда нинди заманалар турында сүз бара? Монда шушы халифалар вафат булганнан соң бузык кешеләр хакимлеккә килделәр, төрле хәмер эчүне, төрле әйберләрне күрсәтә башладылар, сахабаларга зыян китерә башладылар, тел-теш тидерә башладылар. Менә шул вакытта безгә нәрсә эшләргә дип сорадылар сахабалар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Üstüгездәге булган фарыз, ваҗиб булган гамәлләрне эшләгез һәм Аллаһы Тәгаләдән сезнең хак булган әйберләрне сорагыз дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу Аллаһ илчесенең сүзләре, җәмәгать, üstüгездәге булган фарыз, ваҗибләрне үтәгез, калганысын Аллаһтан сорагыз дигән сүзләр, алар бик зур хикмәт сүзләре. Чөнки нинди генә авыр замана килмәсен, син бер кашанда üstüңдәге булган фарыз, намаз булсынмы, ураза булсынмы, башка төрле фарызлар, ваҗибләр булсынмы, аларны калдырма. Һәр вакыт үтә. Замана бузылды, хәзер алай ярамый дип намазны калдырып булмый, җәмәгать. Бүген Россиядә көннәр узын, иссе, кояш чыга, мин ураза тота алмыйм инде. Булыр әле как-нибудь потом, кыш килеп җиткәч дип. Алай калдырып булмый, җәмәгать. Һәм шуңа üstüбездәге булган фарызларны тиешенчә үтәү һәм вакытларның үзгәрүе шул гыйбадәткә тәэсир итәргә тиеш түгел. Һәм шулай итеп галимнәребез әйтә, әгәр дә кеше ди фарызларын башкарганда тырышлык күрсәтсә, Аллаһ илчесе нәрсә дип әйтә? Аллаһтан сорагыз ди, ягъни дугаларыгыз кабул булачак иншалла. Әгәр дә бузык замана булса да, фарызларыгызны үтәсәгез, фарызларда, ваҗибләрдә тырышлык күрсәтсәгез, харамнарыннан саклансагыз, башка әйберләрне Аллаһтан сораганда дугаларыгыз кабул булачак. Кабул ителәчәк, Аллаһ Тәгаләгә омтылыгыз, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз дип әйтте Аллаһ илчесе. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең бер хикмәте үзебезне үзгәртү һәм үзебезнең эшләгән эшләребездә тырышлык кую. Ягъни, изгелек кылганда бүтән көчеңне куеп, үтәү иң беренче иттереп үзебездән башлана. Самое первое исправление чего-либо начинается с нас самих, с нашего ибадата, с наших фарзов. Аллаһ Тәгалә Коръәндә былай ди: "Инна Аллаһа ла югаййиру ма биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим." Аллаһы Тәгалә бер кашанда халыкның торышын үзгәртмәс ди, әгәр алар үзләре үзгәрмәсәләр дип әйтә. Үзләре үзгәреп, үзләрен үзгәртергә тырышлык куймасалар, если они не сделают первый шаг по исправлению самих себя, Аллаһ не исправит этот народ. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад афлаха ман заккаха ва кад хаба ман дасsaha." Преуспел тот человек, который очистил свою душу, и потерпел крах, одержал убыток тот человек, который загрязнил свою душу. Ман дасsaha. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә уңышны нәрсә белән бәйли? Синең үзеңнең нәфсеңне чистартасыңмы яки пешратасыңмы? Син үзең, синнән башлана. Әгәр дә син үзең, әгәр дә беренче адымны Аллаһ Тәгаләгә якынайыр өчен атлыйсың икән, иншалла уңышка җитәчәксең, уңышка ирешәчәксең. Ә бит җәмәгать, менә узган Рамазан айы ул безгә бер күрсәткеч. Это же супер мотивация. Прошел месяц Рамазан, и мы с вами, все с вами доказали, что мы способны на многое. Без күп әйберләрне башкара алабыз. Безнең көчебездән күп изгелекләр килә. Безнең тырышлыгыбыз, әгәр дә без үзебезне, әгәр дә дөрес куйсак, без күп гыйбадәт, күп гамәл кыла алабыз.
Һәм Рамазан айы моңа бер дәлил китереп тора. Бер дәлил булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шуны булсын өчен безгә бөтен шартларын тудырды. Димәк, без булдыра алабыз җәмәгать, әгәр Аллаһка якынаерга тырышсак. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янында бер кеше сул кулы белән ашый башлады. Һәм белгәнебезчә, ислам әдәбеннән һәм һәрбер мөселман моны ана сөтен эчкән кебек, ана сөтен сеңдергән кебек белергә тиеш, ашау эчкәндә уң кулын кулланырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әмер итә иде, уң кулыгыз белән ашагыз, чөнки шайтан сул кулы белән ашый һәм эчә дип әйтә иде. Һәм бер кеше Пәйгамбәрбез янында сул кулы белән ашый башлады. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, уң кулың белән ашады. Кушай правой рукой, не левой. Тегесе тәкәбберләнеп, ла астати'у, я не могу. Булдыра алмыйм мин уң кулым белән дип җавап бирде. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ла астатa'та, ма мана'аху илля ал-кибр. Булдыра алыр идең, ләкин синең тәкәбберлегең киртә булды. Ты смог бы это сделать, смог бы кушать с правой руки, но тебе эта преградой послужила твоя гордыня, твое высокомерие. Һәм шуннан соң хадисә дәвам ителә, һәм шул кеше ди бүтән бер кашанда уң кулын авызына күтәрә алмады дип әйтә. Не смог никогда поднять после этого правую руку к своему рту. Димәк, җәмәгать без булдыра алабыз. Без эшли алабыз. Һәм Аллаһы Тәгалә бездән беренче адымны атлауны көтә. Хадис кудсидә хәбәр ителә, Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның сүзләрен китерә. Аллаһ әйтте, кем миңа бер уч ераклыгына якынайса, мин аңа терсәк буена кадәр якынайырмын. Кем миңа терсәк буена кадәр якынайса, мин аңа сажень ераклыгында якынайырмын дип әйтә. Ягъни, әгәр дә син беренче адымны атласаң, Аллаһ сиңа тагын да якынайыр. Әгәр дә син тагын да күбрәк көч куйсаң, хезмәт куйсаң, тырышлык куйсаң, Аллаһы Тәгалә сине нигъмәтләре белән тагын да күбрәк ярдәм итер, тагын да күбрәк сиңа бирер. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, нәтиҗә синнән башланырга тиеш. Син беренче атларга тиеш. Син тырышлык куярга тиешсең. Һәм нинди генә авыр гамәл булмасын, әгәр дә син ихласлыгың белән, әгәр дә Аллаһы Тәгалә юлына басып беренче адымны атласаң, Аллаһ Тәгалә калган адымнарның һәрберсендә җиңелләштерер. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә үзегез турында борчылыгыз дигән сүзләр, Аллаһның сүзләре, ул җәмәгать бөтен эшләрдә дә зур бер кагыйдә булып тора. Иң элек үзең турында уйла. Аллаһ Тәгалә каршына ничек җавап бирерсең? Кыямәттә ничек басып торырсың? Җәннәтләргә ничек керерсең? Ничек бу дөнья бәлаләреннән котылырсың? Иң беренче иттереп үзең турында уйларга тиешсең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы тәмамланса да, әле безнең калган айлар бар. Аллаһы Тәгаләгә Рамазан айында гыйбадәт кылсаң да, әле безнең Аллаһы Тәгаләнең нәрсә? 11 айы бар. Шул айларда гыйбадәт кылырга ашык, тырыш һәм фарызларда, ваҗипләрдә берничектә ялкаулык күрсәтмә. Һәм шулай ук әйтеп узарга кирәк, харамнарда да нәкъ шулай. Әгәр дә Рамазан айында уялып, Рамазан айында иманың куәтле булу сәбәпле, әгәр дә нинди дә булса харамнардан, тыелган эшләрдән тыелдың икән, шул тыелуың дәвам итсен. Калган айларда да булсын. Һәм шулай ук Аллаһ илчесе дә бер хадисендә әйтә, я Уқба ибн Амир бер сахабәгә мөрәҗәгать итә. Силман катаак, синең белән араларны үзгән туганнарың белән яхшы мөгамәләдә бул. Яхшы мөгамәләдә бул. Ва аъти ман харрамак, һәм сиңа бирмәгән, сине тыйган кешеләргә бир дип әйтә. Ваъфу амман заламак, һәм сиңа золымлык китергән кешеләрне гафу кыл дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сахабәгә. Ягъни дөньясы биткән булса да,
дөньясы начар булса да, син яхшылык күрсәт. Синнән изгелек башлансын дип әйтә. Һәм ахыр сүзләремдә Аллаһ Тәгалә Коръәндә сөендерә. Кем әгәр дә изгелеккә төшеп, изгелектә тырышлык күрсәтсә, ул кешегә җәннәт нигъмәтләре булачак. Вакыйа сүрәсенең 10-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вас-сабикуна ас-сабикун улаикал муқаррабун фи җаннатин наим." Һәм башка кешеләрне уздырып, изгелекләрне эшләүчеләр ди, алар башкаларны да җәннәттә уздырачаклар дип әйтә. Алар җәннәттә якын булачаклар һәм җәннәт бакчаларында рәхәтлек табачаклар дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә кылган изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Аллаһы Тәгалә Рамазан аеның бәрәкәтен дәвамлы кылса иде. Үзебездәге булган тырышлыклар, алар тагын да дәвамлы булсалар иде. Һәм я Раббым Аллаһ, безне фарызларны, ваҗипләрне һәм башка сөннәтләрне үтәгәндә, я Раббым Аллаһ, ялкаулык ширеннән сакласаң иде. Һәм хәвеф-хәтерләрдән, бәла-казалардан, харамнардан, тыелган эшләрдән үзең Раббым сакласаң иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.